Гадәттә без тапшыруларыбызны бездә кунакта дип башлыйбыз. Һәм бүген тапшыруыбызны бездә кунакта дисәм бик үк дөрес булмас. Чөнки без һәр тапшыру сайын аларда кунакта. Бүген безнең кунагыбыз, бүген безнең әңгәмәдәшебез Габдулла Тукай әдәби музее директоры Гүзәл ханым Төхбәтова. Исәнмесез, Гүзәл ханым? Исәнмесез. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сездән бик күп хатлар килә. Безгә тамашачылардан смслар килә, хатлар килә. Аларда инде безнең тапшыруыбызны яратуын белдерәләр. Һәм соңгы вакытта еш кына телгә алына торган сүз, сезнең интерьерыгыз бик затлы, бик матур дип әйтәләр. Инде бөтен серләрен дә бүген ачып бетерергә буладыр, чөнки безнең тапшыруыбыз Габдулла Тукай әдәби музееның бик матур бер залында үтә. Һәм инде Үзе күптән сезнең белән әңгәмәләшәсе киләдер, шушындый республика өчен һәм гомумән татар халкы өчен үтә дә мөһим булган биналарның берсе, музейларның берсе бит инде ул Тукай музее. Менә шушы Тукай музеен үтеп йөргән вакытта мин гел уйлыйм, нинди матур бина, аның эчендә нәрсәләр микән дип. Менә сездә шундый уйлар бар, монда музейга директор булып килгәнче менә шу музейга карата мөнәсәбәтегез нинди иде? Габдулла Тукай әдәби музее белән иң беренче танышуым ул Казан дәүләт университетына укырга килгәчтен, беренче курста, 1 сентябрьдә безне төркемебез белән музейга алып килү булгандыр. Моңа инде безнең мөгаллимнәребезгә рәхмәт әйтәсе килә, иң беренче сүзебез шуннан да. Менә шул вакытта инде шүрәлеләр дөньясына дип әйтәсе килә, чөнки ул вакытта агачтан ясалган скульптуралар, шүрәле образлары күп иде ул вакытта. Һәм инде Тукай карашы озата барды менә шул чордан башлап. Шуннан да безнең 1986 елда музей шагыйрьнең 100 еллыгына багышлап ачылып киткән. Һәм шуннан соң инде 2016 елга юбилейдан соң Габдулла Тукай әдәби музее урнашкан бинага төзекләндерү эшләре уздырылды һәм яңа экспозиция әзерләнде. Һәм менә бүген тапшырулар алып бара торган менә шушы матур бинабыз да инде 2018 елда үзенең беренче тамашачыларын кабул итте дип әйтергә кирәк. Бүгенге көндә Габдулла Тукай әдәби музеенда biz инде экспонат белән сөйләшәбез, шуңа күрә сүзне дә иң кыйммәтле ядкәрләрдән башларга кирәктер. Ул әлбәттә Габдулла Тукайның үзенең кул җылысы сакланып калган аның шәхси әйберләре. Менә безнең музеебез шуларны үзебезнең тамашачыларыбызга күрсәтә ала. Һәм без шуның белән бик нык шатланабыз да. Һәм әлбәттә инде бездә Тукай иҗаты гына түгел, аның белән бергә аралашкан шәхесләр, Фатих Әмирханның шәхси әйберләре, мәсәлән, үзенчә бик матур дәфтәр бар. Мин ул дәфтәргә гашыйк дип әйтәсем дә килә. 1911 елда чыккан дәфтәр, аның тышлыгына Тукайның портреты куелган һәм эш шигыреннән эзлекләр китерелгән, гарәп хәрефләре белән тышлыгы язылган шундый үзенчә дәфтәр. Эчендә Фатих Әмирханның хаят әсәренең кулъязмасы бирелә. Менә шундый кызыклы бит, алар үзләренә тартып торалар андый ядкәрләр. Әлбәттә, андый ядкәрләребез бездә шактый күп. Әхмәтгәрәй һәм Зәйнәп Хәсәниләр, Тукайның китаплары бик күп нәшр ителгән шәрәфләр белән бәйле ядкәрләр. Алар барсы да инде безгә бик кадерле. Һәм шулай ук инде Габдулла Тукайның бала чагы, җаек чоры иҗатлары, аларның һәрбер иҗатына, һәрбер чорында аралашкан шәхесләргә багышланган бик күп кызыклы ядкәрләрне без күрсәтә алабыз. Менә Тукайның шәхси әйберләреннән дисез, нинди кызыклы әйберләрен саклый музей? Менә минем үземә аларның һәрберсе якын, һәрберсе ошый, ләкин барыбер күңелгә аеруча якыннары була бит инде. Менә шулардан Тукайның беренче гонорарына сатып алган фаянс тартмачыгын әйтергә теләр идем мин. Ул шуннан да бер карашка гади генә тартмачык кебек. Аның Мен де материалын әйтеп киттем, ул фаянстан ясалган, ләкин аның тышында үләннәр үсә, төрле төстәге чәчәкләр күрсәтелгән. Менә шуны карыйсың да Тукайның шүрәле әсәре искә төшә. Нәкъ менә Кырлай урманын ул ничек сурәтләгән, шундый ук рәсемнәр төшерелгән, шундый сурәтләр төшерелгән, фаянс тартмачыкта сатып алган. Һәм ул юкка гына алмагандыр, бу фаянс тартмачыкны ул җаекта яшәгән вакытында ала бит инде, һәм шүрәле әсәре дә җаекта языла. Бәлки ул туган ягын сагынгандыр. Без бит инде һәрберебез үзебезнең туган якларыбызны сагынып торабыз. Һәм Тукайда да шундый хисләр булгандыр дигән уйлар килә менә шул фаянс тартмачыкка карагачтым. Әлбәттә инде андый ядкәрләрдән тагын әйтергә мөмкин. Тукайның беренче фотога төшкән түбәтәе,
Ул Түбәтәй турында кызыклы тарихларын сөйләп, шул фотосурәтне күрсәтеп, һәм музейга килгән тамашачыга менә сезгә Тукайның бу портреты таныш, ә хәзер инде сез менә бу Түбәтәйне дә үз күзләрем белән күрдем дип әйтә аласыз дип, шулай мактана алабыз инде. Ансы да бик әһәмиятледер дип уйлыйм. Һәм тагын бер үзенчәлек менә безгә 2018 елда яңа экспозициядә беренче тапкыр bir гасырдан соң дип әйтергә кирәк, Тукайның сөлгесен күрсәтү бәхете насыйп булды. Ул да безнең өчен бик кадерле. Моңа кадәр кайда иде ул, ничек күрсәтелмәде? Ул фондларда безчә менә ни өчен күрсәтелмәде дигәндә, әлбәттә музей менә күп төрле якны, күп төрле эшчәнлекне үзенә туплаган шундый бина гына түгел инде, оешма дип әйтергә кирәк. Аның бер өлкәсе әлбәттә фәнни эш. Ул фәнни эш экспонатларны табу, туплау, өйрәнү, барлау, саклау һәм тамашачыларга күрсәтү. Менә шул элементларны, шул баскычларның һәрбер басмаларын тәшкил итә дияргә кирәк. Һәм менә шул сөлге дә шул фәнни эшнең нәтиҗәседер дип әйтергә була инде. Аңлашылды. Менә шушы тапшырулар барышында миңа еш кына яшь тамашачылар белән очрашырга туры килә. Мәктәпләрдән киләләр. Менә бүгенге замана баласына Тукай кызыкмы? Тукай кызык дип әйтәсем килә. Һәм менә быел безнең яңа ачылачак күргәзмәбез дә Тукай модны дигән шундый яңгырап тора торган исемле яңа күргәзмәдә ачыла. Тукай кызык дигәндә biz инде менә тамашачыларыбызга шагыйрьне төрле яклап ачарга омтылабыз. Әлбәттә, нәни балаларга аларның телләре белән сөйлибез. Мәсәлән, безнең беренче катта нәни дусларыбыз өчен аерым зал барлыкка килде. Анда инде үрмәләп йөрүче, менә аяң гына әле басырга өйрәнүче балалар да килеп, шүрәлеләр, кәҗә белән сарык турында әкиятләр тыңлый алалар һәм аның геройлары белән инде фотоларга төшеп үзләренең соңыннан үскәчтен инде беренче хатирәләрендә барлый алалар дип әйтергә кирәк. Мәктәп укучыларына инде без төрле музей бәйрәмнәре, музей занятиялары тәкъдим итәбез. Мәсәлән, Тукайның быел Мияубикә әсәренең юбилее, безгә бит инде алар да бик кадерле. Менә шуңа багышлап Мияубикә кунакка чакыра дигән бәйрәм. Хәзер бик күп заявкалар күп, менә Аллага шөкер мәктәпләрдән шул бәйрәмнәрне уздырабыз. Шүрәле белән бәйле уеннар да бар, квестлар да бар. Инде үсмерләргә һәм студентларга дип әйтергә кирәк. Мәсәлән, Тукай блогер темасы. Ул әлбәттә кызыклы бит инде. 20нче гасыр башында әле бернинди дә электрон җайланмалар булмаган вакытта Тукай һәрбер үзен инде язып, блогер рәвешендә үзенең язмаларын, шигырьләрен, мәкаләләрен тәкъдим итә. Шундый тизлек белән барып җитә ул тамашачыга. Менә шулай чагыштырып, бүгенге замана шаукымнары белән чагыштырып тәкъдим итәргә омтылабыз инде. Менә алары да кызыклыдыр дип уйлыйм. Һәм гаиләләр белән быел аеруча күп булды инде безнең гаиләле тамашачыларыбыз. Ул безнең Татарстан кешеләр генә түгел, ә читтән килгән кешеләр дә бар. Мәскәү белән Петербург өлкәсеннән быел менә шактый күп булды тамашачылар. Менә алар килеп экскурсия гына тыңламыйлар, алар соңыннан Тукай китапларын укып утыралар. Менә безнең шундый Тукай үзәге дигән аерым залыбыз бар. Анда инде төрле елларда, төрле телләрдә, төрле шәһәрләрдә һәм илләрдә чыккан Тукай китаплары тупланган. Һәм ул китапларны алып уку мөмкинлеге менә шул тамашачыларыбызның инде ничектә күңеленә хуш килде дип әйтергә телим инде. Алар шунда укып утыралар. Һәм шулай ук инде шимбә-якшәмбе көннәрендә, мәсәлән, ял көннәрендә гаиләләр белән килеп, көннәр буе бездә шулай Тукай китапларын укып, аннан соң безнең бай контентларыбыз бар, электрон җайланмаларыбыз барлыкка килде бит яңа экспозициядә. Аларны өйрәнеп, бергә балалары белән шулай вакыт уздыручы, шулай Тукай иҗатын аңларга, тагын да күбрәк белергә омтылучы тамашачыларыбыз Аллага шөкер бар. Казан ул бит инде туристик үзәкләрнең берсенә әйләнеп бара, туристлар бик күп киләләр. Менә туристларның маршрутына шушы Тукай музее кертелгәнме? Килүчеләр күпме менә инде шушы чит ил, башка шәһәрләр темасына кагыламыз икән? Менә туристик маршрутка кертелү ул нәрсә дигән сүз. Менә аны да төрле ягы бар бит. Менә безгә төрле илләрдән яшәүче татарлар беренче чиратта килә. Мин үзем Тукай музеена эшкә килгәчтен, шундый Австралиядән килгән татарларга ул иң беренче экскурсияларда инде шундый экскурсия уздырырга насыйп булды. Һәм беләсезме, аларга карагачтын, аларның Тукайга мөнәсәбәтен күргәчтен, ул инде үзеңдә менә шул татар әдәбиятына, Тукайга булган мәхәббәтнең бөтенләй
башкартылырак икәнен күрәсең. Алар Тукай иҗатына, Тукай образына, туган якны сагыну хисендә, туган телгә сусауны да, менә шундый барлык хисләрне, зур, мөһим хисләрне үзләрендә берләштереп кабул итәләр. Аларның барысында күзләрендә күз яшьләре иде. Менә алар тагын да күбрәк белергә омтылалар. Алар аша авызына гына карап торалар экскурс сөйләгәндә. Менә шул вакытта инде мин читтә яшәүче татар кешесенең ничек Тукай иҗатына сусавын аңладым. Тукай образының, Тукай шәхсенең, Тукай шигырьләренең аларга тәэсирен күрдем дип әйтергә телим. Һәм шуннан да безгә төрле илләрдән кешеләр килә. Ә инде туристик яктан килгәндә, узган ел инде әлбәттә үзенчәлеклерәк булды, туристик төркемнәр алай ук күп булды дип әйтә алмыйбыз. Ләкин узган ел безне аерым менә шушы гаиләле тамашачылар алыштырды. Һәм гаиләле тамашачылар дип әйтү генә түгел, ул яшь гаиләләр күп килде. Җегетләр, кызлар, яңа гына гаилә корган кешеләр, кечерәк балалары булган гаиләләр, менә шундый яшь гаиләләр күбрәк кызыксынып киттеләр. Җәй айларында инде без шундый үзебезнең статистиканы алып барабыз бит. Мәскәүдән һәм Мәскәү өлкәсеннән килгән шундый яшьләр иң күп эшлекне тәшкил иттеләр. Әлбәттә, бу безне шатландыра, сыкландыра һәм тагын да инде эшләргә этәргеч бирәдер дип әйтергә була. Әлбәттә, бик тә матур күренеш, әгәр дә яшьләр дә бигрәк кызыксына икән, чөнки бүгенге илдә барган вазгыятькә карасаң, күбрәк бит инде борчу, тел бетә, милли яшьләрдә милли узаң юк дигән әйбер борчый бит инде җәмгыятьне. Шуңа күрә шушы фонда яшьләрне кызыксыну, әлбәттә, бу бик матур күренеш, матур күренеш. Һәм Тукай татар телен үстерүдә шундый маяк булып торса да, ул әле барлык милләтләрне дә үзенә берләштерә дип әйтергә теләр идем. Чөнки Казанга килгән кеше татарны аңларга тели, мәсәлән, кемнәр алар, һәм әлбәттә инде әдәбиятка игътибар итә. Һәм шул вакытта инде Тукай образы ул аның маягы булып тора. Анда алар Камал театры каршындагы шүрәлеләрне дә күреп киләләр. Кемдер бөтенләй ялгыш кына кирип сакланып, илһамланып чыга, Тукай иҗаты белән шуның биеклеген аңлап чыга, музейга килеп. Төрле кешегә төрлечә тәэсир итә, ләкин менә шул Тукайны аңлау теләге ул әлбәттә бик мөһим. Һәм менә шул уңайдан инде без музейда шуны яңа проект башлыйбыз. Анда төрле телләрдә экскурсиялар тәкъдим ителәчәк. Аны Казан дәүләт университеты белән бергә алып барачакбыз. Һәм төрле телдә, үз туган телләрендә аңларга, тыңларга теләгән кешеләр Тукай иҗаты турында Тукай музеена килә алачаклар, Алла бирсә. Анда юнәлешләр дә бар. Һәм икенче яктан Тукай музее ул иң матур биналарның берсендә урнашкан дип әйтәсем, Казанның. Аны инде икенче исеме Шамил йорты дип әйтәбез. Кавказ халыкларында билгеле Имам Шамилнең улы Мөхәммәд Шафи Шамил яшәгән бина. Һәм шунлыктан Кавказ халыкларында үзенә кызыксындырып тора, алар инде үзләренә килгән кебек бинага килеп, Тукайга чәчәкләр алып килеп, менә шундый үрнәкләр дә булды. Бу бина ул шәхси йорты булганмы ул? Менә әйтәсез бит әле Шамил йорты дип. Бу бинаны Казанның иң бай сәүдәгәрләренең берсе Аппаковлар салдырган. Һәм әле бинада игътибар белән карасагыз, Юнус мәйданы ягыннан А хәрефе рәвешендә вензелдә бар. Һәм аларның кызлары кияүгә чыкканда бу йортны бирнә итеп аларга бирәләр, инде бүләк итеп бирәләр. Һәм яшь гаилә биредә 1906 елга кадәр яши. Барлык документлар буенча да бу йорт Биби Мәрьям Бану Аппакова Шамилнеке була. Менә карасаң инде госпожа Шамил дип язылган, менә шундый архив документлары сакланып калган. Ләкин Казан халкы әлеге гаиләгә ихтирам белән Шамил йорты дип атап йөрткән менә әлеге бинаны. Димәк, кияүнең исеме белән атап йөрткәннәр. Фамилиясе белән йөрткәннәр. Аңлашылды. Бу ниченче елларда була? Менә ни өчен кызыксынып сорыйм, белеп соравым түгел, минем үземә бик кызык. Тукай заманында булганмы бу бина? Бу Тукай бу бинаны күргәнме, үтеп йөргәнме янынан? Менә шуны сорап килдек миңлеме? Әлбәттә, бу бина турында сөйләгәндә без аны Тукайның замандашы дип әйтә алабыз. Беренче документлар, бу бина белән бәйле беренче документлар 1865 елга карыйлар. Һәм 1903 елда инде ул яңадан төзекләндерелә. Әлеге бина менә бүгенге рәвешкә китерелә. Һәм 2018 елга төзекләндерүдән соң менә шундый бинаның аерым матур табышлары да барлыкка килде дип әйтергә кирәк. Анда инде аерым паркетлар чыкты, үзенең 100 еллык тарихы булган. Баскычларда менә шундый үзенчәлекле моментлары күрсәтелде. Һәм менә тәрәзәләр, ул тәрәзәләргә карасаң, анда 70 тән артык тәрәзә, һәм алар бер-берсенә охшамаганнар.
һәрберсенә ниндидер үзенчәлек билгеләнгән архитекторлар тарафыннан. Бу да бит инде бинаның шул матурлыгын күрсәтә. Һәм шул чордан калган инде безнең пыялалы түшәмнәребез, дип әйтимме, кояш нурлары керә торган, анда төрле төстәге кояш нурлары уйный, мәсәлән, якты кояшлы көндә, бигрәк тә җәйге көннәрдә. Ул да бинаның шул байлыгын, матурлыгын күрсәтәдер. Һәм инде төрле легендалар, Апаковлар, Шамилләр белән бу йортта яшәү белән бәйле төрле легендалар бик кызыклы. Һәм газеталарда да 20нче гасыр башындагы газеталарда язып калдырылган, мәсәлән, бу бинада бик зур елкалар уздырыла торган булган һәм инде иң зур елканы Шамил йортына алып кайта торган булганнар. Һәм шундый бер елны алып кайтканда бөтен телефон линияларын эздерде дигән шундый мәгълүматта басылган, белдерүдә басылган газеталарда. Менә алар да кызыклы бит инде. Тукай менә бу йортта булганмы дигәндә, без әлбәттә инде төгәл генә үзебезнең без бит инде фәнни кешеләр булат, документаль рәвештә исбатлый алмыйбыз, ләкин исемдә калганнар әсәрендә, мәсәлән, Казанда торганда, ул үзенең үгәнисе белән бай йортларына барып, түбәтәлләр калфатлар сатып йөрүен әйтә. Һәм шундый йортларда да идәннән түшәмгә кадәр кизгеләр, шаң суга торган сәгатьләр һәм инде орган бар иде дип яза. Һәм менә безнең хәзерге съемка алып барыла торган бүлмәдә дә нәкъ менә шул күренешне без күрсәтергә омтылдык. Бәлки ул менә бу йортка да кергәндер, чөнки биредә бай сәүдәгәрләр яши. Бәлки аларга да әниләре теккән түбәтәйләр, калфатлар тәкъдим иткәннәрдер. Без аны белә алмыйбыз инде. Һәм икенчесе, Габдулла Тукай инде бөек шагыйрь булып Казанга кайткачтан якында гына Әлислар газетасы урнашкан, якында гына аның дуслары яшәгән. Ул әлбәттә бу урамнардан узып йөргән. Һәм шуңадыр да инде бу урамга Тукай исеме бирелгән. Музей да нәкъ менә шул максаттан чыгып, Шамил йортында иң матур бинада ачылган дип әйтелә. Бик кызык, бик кызык. Шуннан да мин сезне үзем дә бик бирелеп тыңлыйм. Эфирда язмыш тапшыруы. Бүген безнең әңгәмәдәшебез Тукай әдәби музееның директоры Гүзәл ханым Төхвәтова. Әңгәмәбез барышында инде Гүзәл ханым безгә бик тә кызыклы мәгълүматлар сөйләде Тукай белән бәйле, аның замандашлары белән бәйле. Һәм шушы безнең тапшыруыбыз языла торган Шамил йорты турында бик матур кызыклы мәгълүматлар белдек. Үзегез турында сөйләп үтегез әле, Гүзәл ханым. Сез хасият аңламчысыз Буа шәһәреннән, шулай бит? Минем инде документларга карасаң, туган урыным булып Буа шәһәре күрсәтелә, ләкин мин үземнең туган ягым дип Буа районының Кайбыш авылын саныйм. Чөнки Буада мин туган вакытта әти белән әни Буада яши, аннан азакта тормый әти үлеп китә, шуннан соң инде әни үзенең туган авылына Кайбышка кайта. Һәм иң күңелле, иң матур мизгелләре балачакның әлбәттә инде ул Кайбыш. Буа районының Кайбыш авылында иң яхшы мәктәп дип әйтәсем килә, чөнки мин шундый җылы хисләр белән үзебезнең мәктәпне искә алам. Әни эштә була иде инде күбрәк вакытта, ул икътисадчы булып эшләде. Әби белән, бабай белән мин шундый иркә кыз булып кына үстем. Шундый күңелле моментлар. Аннан соң инде Казан дәүләт университетына килдем. Анда да шундый үз өңдәге кебек каршы алдылар. Апа, абый дип эндәшәгез дип безгә безнең университет укытучыларыбыз менә шундый җылы итеп кабул иттеләр. Алар фән генә укытып калмыйлар иде. Алар безнең менә тормышыбызны билгеләп, алар юнәлеш күрсәтәләр иде. Менә шундый күңелле университеттагы вакытлар. Мин инде әйткәнемчә, әби, бабай белән иркә кыз булып кына үстем. Әти миңа 3 яшь чагында үлеп киткән, мин аны бер дә хәтерләмим дип әйтәсем килә, йөзе дә берничек миңа истә калмаган. Һәм аннан соң инде әни мине шундый көчле, мөлаем хатын, ул миңа әти юклыкны берничек тә сиздермәде һәм мин бернинди мохтаҗлык күреп тә берничек тә үсмәдем дип әйтәсем килә. Безнең бар яктан тормышыбыз бөтен иде, Аллага шөкер. Чөнки әни һәр яктан йөрәккә дә, күңелгә дә ачкыч таба белә иде. Мин андай бернинди каршылыклар булган вакытларында хәтерләмим. Кирәк булганда ул ничектер сиздермичә генә ярдәм дә итеп куя иде. Кирәклек кертмәгән дип әйтәсем, инде шундый сүзләр кулланырга файдагыз. Андый моментларга игътибар итмичә һаман үзеңнең күңелеңә туры булып калуны менә шундый яхшы хисләр генә әйтеп үстерде. Һәм инде тагын әйтергә кирәк, монда инде әнинең абыйсы һәм энесе
бик нык безнең тормышны алып барырга ярдәм иттеләр, чөнки инде авыл тормышы беләсез, ирләр кешеннән башка барабер булмыйдыр. Менә әниемнең әнисе Илдус абый инде миңа ничектер бөтенләй якын, алар гаиләсе белән без аралашып үстек. Хәзер дә һәр вакытта безнең терәгебез Илдус абыем инде ул минем Матурапа дип эндәшәм, аның хатына да. Менә һәр вакытта да кирәкле вакытта ярдәм итеп аралашып үскәнгә алар миңа бик якын инде. Һәм хәзерге вакытта да без Казанда, яни Буада бит инде авылда кайсы вакытта килә инде ул безгә дә, ләкин барыбер төптәрәк авылда менә Илдус абыебыз булып кала инде. Аңа бик нык рәхмәт. Нигезне инде менә әтиегезне югалткач, гомер буена ялгыз гына үстердеме? Яни миңа әйтә иде инде, кызым, мин сине үземнең үстерәсем килә, мин сине үзем кеше итәргә телим дип әйтә иде. Аннан соң әтием дә бик нык яраткандыр инде. Миңа алай итәргә берничек тә сиздермәде, ләкин менә шулай кадерләгәнен генә хәтерлим. Һәм кадерләү хисе ул беркайчан да югалмады. Мин хәзер дә әни янына кайткачтан нәкъ менә кичкенә бала кебек аңа сыпаланып, иркәләнеп, шулай кадерләнеп кенә торам инде. Без шулай икәү бергә гел аралашып, бөтен серләребез дә уртак булды. Гел бергә әни белән хәзер дә шулай Иркә кыз булып үстегез инде сез. Иркә кыз булып үстем һәм иркә кыз булып кала да бирәм. Иркә кыз булып каласыз. Әлбәттә шулай, әтиәниләр исән булганда, ул һәр бала үзен иркә бала дип хис итә, бер исән сау гына булсыннар. Менә мин сезнең белән әңгәмә вакытында шуны аңладым. Сез миңа калса, булай да шундый синдром отличницы дигән бер бар име? Сез миңа калса шундый отличница булгансыздыр мәктәптә укыганда да, шулаймы? Мәктәптә яхшы билгеләрне укыдым, ләкин синдром отличницы дигән ничек аңларга да әйтә алмыйм. Безне теге ягылып яткан кеше дип кабул итә алмыйм. Юк, синдром отличницы димәк, сез бөтен нәрсәдә булырга тиеш яхшы, гел яхшы гына булырга тиеш, яхшы билгеләр булырга тиеш, тәртип булырга тиеш, бөтен нәрсәдә камиллеккә омтылыш дип әйтәсем килә. Әлбәттә, камиллеккә омтылыш бар, ләкин ул үз максат түгел. Берничек тә мин нинди генә булсам да, яни беркайчан да миңа тәнкыйть сүзләре белгермәде. Ул бит инде начаррак билгеләр алган вакытларда булгандыр инде, аларын хәтерләмим. Менә мәктәптә укыганда инде көмеш медальгә тәмамладым мәктәпне. Олимпиадаларга йөри идек инде, районга урыннар да алына иде. Чөнки мәктәптә бик көчле иде дип әйткән идем инде менә. Мәсәлән, ул вакытта әле авылларда музыкаль мәктәпләр юк иде. Менә аларны оештырдылар безнең мәктәптә. Инглиз телләре укытып, кичкенә 2нче сыйныфтан ук алып бардылар. Безгә әйтмәде, безнең сыйныфларга менә мәсәлән без укыганда булды. Ул шуны мәктәпнең укытучыларының кишлеген күрсәтә, директорның оештыру сәләтен күрсәтә бит инде. Һәм менә шул терәк, аннан соң университетка киткәчтән дә алар ышырган кыш кебек кабул итмиләр. Инде һаман да хәлләрне белеп, үзләренең теләкләрен, омтылышларын күрсәтеп торалар укытучылар. Бәйләнеш өзелмәй. Менә ул яктан да әйбәттер дип уйлыйм инде. Һәм шуннан да кайбыш турында тагын сөйләгәндә, кызыксынасың бит инде кайсы вакытта. Менә китапханәләргә хәзер эш белән барырга туры килә. Булай да кызыксыну теләге бар. Мәсәлән, миңа күптән түгел генә үзебезнең авылның 1798 елгы картасын табырга насыйп булды. Ул картаны тапкачтан инде андагы беренче урамнарны, суларын, акканын күрү үз күзең белән, ул шуннан да үз авылыңның шулай горурлыгын күрсәтә бит инде. Һәм аны китапханәләрдә утырганнан соң шулай кинәт кенә килеп чыкты, көтелмәгән җирдән дип әйтәсем килә. Килеп чыкты, авыл турында чыккан булган икән 2 китап, ул 50нче елларга карый ул китаплар. Менә алар да бик кызыклы. Мин ул турында күптән түгел генә белдем, ул китаплар чыккан. Анда мәсәлән ул китаплар инде берсе ничек дип әйтим инде, Советлар Союзы рухында язылган китаплар. Сөтчелек ничек алып барылган мәсәлән, сөтчелек җыю буенча. Аннан соң тракторист Мәрдән һәм аның дуслары дигән мисал шундыйрак трактористлар турында аерым китап чыккан. Әлбәттә, алар калын зур китаплар түгел, ләкин алар барыбер шул авыл турында, үзебезнең авыл кешеләре турында күрсәтелгән. Алар бит инде барыбер кызыклы. Аннан авыл советы эшчәнлеге дип тәҗрибә рәвешендә китерелгән, шу үрнәк рәвешендә китерелгән китаплар бар. Ул китапханәдә саклана бүгенге көндә. Һәм авыл тарихы турындагы гарәп хәрефе белән язып калдырылган тарих, мәсәлән, Казан университетының китапханәсендә саклана. Ансы да менә шул авылның нинди бер буыннары дип әйтергә буладыр инде. Алар да бик кызыклы, менә шул бәйләнешне инде хасил итеп торалар. Менә
алар барыбер кызыклы инде. Мин үзебезнең авылны алай данлыклымы дип әйтә алмыйм, чөнки һәрбер кешегә үзенең авылы данлыклыдыр инде. Һәм чыннан да ул авылга кайткачтан шулай туган нигезеңнең рәхәтен күрү, җәй көннәрендә инде әни белән шул бәрәңгеләр утау, безнең бит инде үскәндә шигендер утау күбәйдә барган, гектарлап җир бирәләр иде. Әни белән инде без майдан чыгып китеп, май-июнь айларында шулай бердә кырда утыйлар инде. Ул эше авыр булса да, менә шунда әни белән инде сөйләшү, аралашу вакытлары булар истә калган. Бит серләребезне сөйләшә, утыйдык. Үзе белән шунда бер күңелле моментлар искә төшергәндә. Әмма һәрбер мизгел шулай үзенә искә төшерә башласаң, айрым бер кызыклы моментлары бар инде. Сез инде балачагыгызны бәхетле балачак дип искә аласыз, шулай бит? Әйе, мин шулай дип искә алам. Мәктәп партасыннан ук барыбер дә укучылар үзләренең инде киләчәген тасвирлыйлар. Алар үзләренә һөнәр салыйлар. Сезнең теләгегез мөгаен барыбер дә ул музей белән бәйле булмагандыр, шулай бит? Чыннан да шулай, без инде авылда кызлар бит инде көбез укытучы булабыз дип үстек. Һәм чыннан да мин шул юлны сайладым. Иң элек мин рус теле укытучысы булырга теләгән идем. Минем укытучыбыз Нурлиса апа айрым биремнәр биреп мине әзерләде дә. Һәм соңгы курста ничектер инде бу юнәлеш татар теленә өстенлек бирелде. Һәм татар теле сайланып, Казан университетына 1998 елда укырга кирдем. Һәм укырга кергәчтен чыннан да мин үземнең һөнәремне дөрес сайлаган икәнемне аңладым. Һәрбер дәрес миңа ошый иде. Һәрбер дәрес ничектер җиңел бирелде. Китаплар укырга яраткачтан без бит инде филологлар, без инде китаплар укыдык, аларны анализлый идек. Укытучыларыбыз анализларның төрле юлларын күрсәтәләр иде. Алар күрсәткән саен ул тагын да кызыксыну арта бара. Һәм менә шул рәвешле инде әлеге юнәлештә калдым дип әйтәсем килә. Менә сез әнинең иркә кызы булып үскәч бит, еш кына авыл балаларына мин үземдә шул халәттә, шул башымнан үткән авылны сагыну, әнине сагыну бар иде менә Казанга килгәч. Без бигрәк тә иркә кыз булып, бер үзең генә әби бабай, әни кочагында үскән кыз бала Казанга килгәч ниндер бар сагыну булгандыр. Әлбәттә, сагыну бар инде килгәчтен. Әле безнең ул беренче курста, икенче сменада укыйдык дәресләребезне. Һәм шуннан соң инде шимбә көннәрендә дә соң беткәчтен кайтып булмый. Хәзергә кебек барыбер транспорт җиңел үк түгел иде инде. Аны күп иде, автобусларда күп иде, ләкин барыбер җаен табарга кирәк дип әйтергә кирәк. Сирәгрәк кайтылды. Менә ул вакытта әлбәттә сагыну хисе көчле булды. Кайтам дип әйткән вакытларда булгандыр инде. Хәзер менә яни шулай айрым моментларны искә ала, килә миннән. Ләкин барыбер бергә укыган группадашларның шулай аралашып, бер-беребез белән дус булабыз. Һәм инде укытучыларыбызның менә шул йомшак, җайлы мәгълүмәсе, алар инде барсы да һәм Казанның матурлыгы, Казанда әле әниемнең сеңлесе яши иде, аларга барып куналар, үзем 5нче тулай торакта тордым, Ислам университетында укыганда. Барсы да үзенә бәйләде инде. Аннан соң инде мин 3нче курста мәктәптә укыта башладым, татар теле. Һәм тагын да инде эш, уку шулай бер-берсенә бәйләнеп китте әкрен генә. Казан үзенә җәлеп иттеме? Үзенә җәлеп итте. Һәм шуннан да мин бер дә музейга эшкә килермен дип уйламый идем. Менә тормыш шулай насыйп иткән, шулай алып килгән музейга. Мин башта мәктәптә эшләм дип әйттем, инде университетны бетергәчтен дә мәктәптә эшләвемне дәвам иттем. Һәм шул вакытта инде тел, әдәбият һәм сәнгать институтына аспирантурага кирдем. Минем фәнни җитәкчем Зөфәр абый Рәмиев. Ул 20нче гасыр башын өйрәнгән күренекле әдәбият галиме. Менә шул чорда Тукай иҗатына ничектер алынырга үземдә көч сизмәгән идем. Менә миңа дусларымнан, улар аралашкан кешеләрдән өйрәнелмәгәнрәк тема дип сорадым менә Зөфәр Зәйневичтан да, Зөфәр абыйдан. Һәм инде минем темам Габдулгазиз Мөнасипов дигән шәхесне, аның иҗатын, аның эшчәнлеген өйрәнергә насыйп булды. Ул шуннан да кызыклы тема булып чыкты. Ул шигырьләр дә язган, драма әсәрләре дә бар, аның әсәрләре куелган да бик күп төрле җирләрдә. Шул чорда иң күренекле әсәрләреннән Таганчы кызы яки Хәлимнең беренче мәхәббәте, мәсәлән, уйгырлар турында язылган шундый әсәре бар. Һәм аннан соң инде ул сәяси өлкәдә бик тирән эш алып барган Булак арты республикалары эшчәнлегендә үзенең хезмәтен керткән шәхес, менә шуны өйрәнергә насыйп булды.
Һәм диссертация яклаганнан соң, филология фәннәре кандидаты дигән исем алганнан соң, ничектер менә шулай туры килде. Тукай музеена ул вакыттагы директор Рамис Кәмеш Әйметов мине фәнни хезмәткәр итеп эшкә чакырды. Һәм Гөлшәк Рәхимҗан Нәҗипова инде Татарстан Республикасы Милли музее, без Милли музейның филиалы бит. Шулай ук җылы кабул итеп алды. Һәм әлбәттә инде ул хезмәттәшләрем Тукай музеена килгәчтән, ул чыннан да нәкъ менә мин үз юлым тапканны биредә аңладым дияргә кирәк. Чөнки биредә фәнни хезмәткәрләр шундый көчле. Биредә безнең бит инде музейда төрле һөнәрләр, музейный смотритель дип атыйбыз инде һәрбер экспонатны кадерләп торучы кешеләребез безнең. Алар һәрберсе шундый җылы итеп үз гаиләләренә, монда гаилә дип әйтәсез килә, шуннан да кабул иттеләр. Һәм Аллага шөкер, шулай инде 10 елдан артык Габдулла Тукай әдәби музеенда эшлим. Менә шул елларда инде төзекләндерү эшләре дә булды. Хәзер инде бинабыз да үзгәрде, экспонатларыбыз да байыды. Шулай әкрен генә алга барабыз. Biz devam итәбез. Эфирда язмыш тапшыруы әңгәмәдәшебез Гүзәл Хәмитәхватова, Тукай музее дип бит халык телендә Шамил йортындагы Тукай музееның хуҗабикәсе. Гүзәл ханым, biz инде музей турында да сөйләшәбез, сезнең бәхетле шундый иркә бала чагыз турында да сөйләштек. Әйдә Гүзәл, гаиләгез турында сөйләшик әле. Менә шушы укып, эшләп йөргән арада барыбер да яшь кызларның күңеленә әлбәттә мәхәббәт җиле кагылмый калмагандыр. Шулай бит. Шул турыда сөйләгез әле безгә. Мин диплом алганчы университетны укып бетергән елны кияүгә чыктым. Анда 5нче курста була. 5нче курсны бетергәннән соң була инде, җәй көнендә була. Диплом бирергә 2 көн калган иде. Шундай күңелле моментлар. Минем ирем Питрәш районы Пимер авылыннан. Шуннан да бик матур табигатьле авыл. Анда мин җиләк яратам. Капка төбеннән үк җиләкләр башланып китә. Шундый җиләкләр күбәк. Менә шундый матур авылга миңа килен булып төшәргә насыйп булды. Хәзер инде бүгенге көндә ирем белән бергә 2 җегет үстерәбез. Инде җегетләребез дә Аллага шөкер, флай итеп карыйбыз инде хәзер. Астан Астан-үскә һәм караган сайын сакланып бәхетләр генә булсын, Ходаем үзенең гомерле бәхетле булсыннар дигән шундый теләкләр генә инде җегетләргә. Ирегез белән нинди шартларда таныштыгыз? Ул да студент иде, сезнең белән бергә. Ул студент түгел иде, ул бөтенләй башка өлкәдә. Менә шулай аның авылдаш кызы минем дус кызым иде. Шулай ничектер кинәт кенә таныштык да һәм ирем озак уйлап тормады, өйләнештек дип әйтергә кирәк инде. Һәм өйләнешкәннән соң инде без башта тулайтыракта яшәдек, аннан соң үзебезнең фатирыбыз булды инде, Аллага шөкер. Шулай әкрен генә Тормыш баскычлары буйлап бергә барабыз. Ирем чыннан да ныклы терәгем һәм үзенә ул менә шундый ышанычлы кеше булуы белән һәр яктан терәк булырга әзер булу, менә шундый сыйфатыңа хас инде. Менә шул ягы белән гашык иткәндер дип уйлыйм инде. Һәм ул чыннан да нинди генә вакытлар булса да барыбер тормыш булгачтан төрле чагы була инде аның. Булай Аллага шөкер инде дә барыбер һәр вакытта да терәк булып кала. Менә ул ягына һәр вакытта да мине һәрбер эштә күңелемне күтәреп, һәрбер эштә шулай этәргәч бирә. Аллага шөкер. Һәм менә балалар да, алар инде егетләр булгач күбрәк бит инде әтиләреннән күреп, гаиләдә нәрсә күрсә, алыннан соң да шуны диләр. Менә бер кашан да әйбер дә, ирем бер кашан әйбер дә күтәртми. Балалар да шулай кибеткә чыксак та, бөтен әйберне кулдан алып, мин инде шулай итеп басып кына әйберләргә. Ул да бит инде менә барсы да шул гаиләдән, тәрбиядән киләләр дип уйлыйм инде. Һәм инде кайнанам, кайнатам, алар да үз кызлары кебек кабул иттеләр. Чыннан да шундай яхшы гаиләгә килен булып төшүемә бик шатланам. Әлбәттә, хатын кызның бәхете иреннән ул бит теге тапталган бик баналь сүз булса да, ләкин ул чыннан да шулай. Чыннан да шулай. Ләкин шул вакытта ирне иреткәндә хатын, юк иткәндә хатын. Анысы да шулай. Анысы да бик дөрес сүзләр шулай. Иреткәндә, юк иткәндә хатын, анысы да шулай. Менә бер көнне шундый кызыклы статистикага тап булдым. Бу дөньяда яратып һәм яратылып яшәүче хатын-кызлар дөньяда 30% кына тәшкил итә икән. Яратып кияүгә чыккан һәм ире тарафыннан да яратылып яшәүче хатын-кызлар бар тик 30% тәшкил итә икән.
Мен үшін бик тә кызыклы мәгълүмат булды бу. Димәк, калган 70% ничек бу яшим икән дигән уй килә. Яратмыйча кияүгә чыгучылар да бардыр инде, димәк. Бәлкем кагылып-сыгылып яшәүчеләр дә бар. Айрым яшәүчеләр дә бардыр инде. Кияү чыкмаганнар да бардыр. Менә шушы процентка керәдер, дим, 70-кә керәдер. Ләкин бу бик аз процент бит менә шушы. Ләкин һәрбер кеше парлы булсын иде дигән теләк кенә теләсә килә. Һәм парлы булган очракта да алар формаль гына парлы түгел, чын мәгънәсендә үз парларын тапкан кешеләр белән парлы. Җаннары белән пар булсыннар иде. Бу дөньяда һәрбер кешегә үз парын табып, шуны бәхетле тормышта яшәргә насыйп итсен дигән теләк кенә теләсә килә инде. Шуннан да ул статистика бик куркыныч. Ләкин Аллага шөкер, андай якыннарым арасында андыйлар юк дип әйтәсем килә. Һәрбер кешегә менә шулай парлы тормыш насыйп булсын. Балаларыгызга ничә яшьсез? Балаларның зурсына 17 яшь тула, Алла бирсә, кичкенәсенә инде 13 яшь. Менә шушы балаларыгызга карыйсыз да, мәгән уйлыйсыз бит инде. Әлбәттә, һәр әти уйлый бәхетле булсыннар, сау сәламәт булсыннар дип. Ә менә бүгенге көндә мин бу һәрбер кунакка бирә торган сорау тел юнәлешендә. Телгә карата мөнәсәбәтләре нинди? Туган телгә карата мөнәсәбәтләре. Икесе дә татарча иркен сөйләшәләр. Менә ул яктан инде мин мактанып та әйтә аламдыр дип уйлыйм. Чөнки менә аларның татарча безгә әндәшүләрен, үзара татарча сөйләшүләрен ишетү, ул күңелгә шундый рәхәтлек бирә. Бу Biz гаиләдә татарча сөйләшкәнгәдер дә инде, авылларда кайтабыз, анда да әлбәттә. Менә безнең мөхиттә һәрвакыт татарча. Мин үзем дә, минем эшем шулай туры килгәнгә, мин күпчелек очракта татарча сөйләшәм, русча миңа сирәк аралашырга туры килә. Чөнки менә минем мөхит, минем тирәлек бөтен җирдә дә татарча һәм балалар да инде шулай татарча әндәшәләр, татарча сөйләшәләр. Әлбәттә, аларның инде мәктәптә русча укыту булгачтан теге бөтен әдәби сүзләрен беләләр дип әйтә алмыйм. Без менә авылларда белгән, ансында әйтергә кирәк, ләкин аралашу татар телендә. Аллага шөкер, менә ансына татарча укыйлар да, китаплар укуын әйтәм инде. Һәм шуннан да безнең мәктәптә бик көчледер ул яктан. Менә алар төрле конкурслар уздыралар. Мәктәптә татар телен шундай тирәнтен бирәләр. Мисына инде шатланып торам, Аллага шөкер. Әлбәттә, ул әйләнә тирәсендә дә татар мөхите булса, гаиләдә дә булса, әлбәттә, бала улан бер күңеленә салып үсә, шулай бит инде. Шулай күңелләрендә алар анасын татарча аралашу гына түгел, аларның менә татар мөхитен аңларга омтылуы, ничектер кичкенәсенең инде ул нәрсәне анализларга ярата күренешләрне, ул һәрбер күренешле анализлап бара инде. Татарларда ничек, башка милләтләрдә ничек дип инде шундый күренеше бар. Зурса баштан ук та ансы бөтенләй гел татарча гына сөйләшергә туры килде. Кичкенәсенең балалар бакчасына әз генә күчеше булып алган иде русча, ләкин яңадан кире кайтты. Ул күп булмады инде, садикка йөри башлады да, 3 яшьлек чагында анда русча сөйләшкәнне күрде дә, балалар бакчасында русча сөйләшкәчтән өйгә дә бераз алып кайта башлаган иде. Без татарча гына аралашкачтан ул үзеннән үзе яңадан татар теленә күчеп, һәм хәзер иркен, Аллага шөкер, сөйләшә татарча. Нинди һөнәр ияләре булуын теләрдегез, әни кеше буларак? Үзләренә нинди һөнәр ошый, шуны сайласыннар иде. Без инде һәр вакытта шулай дип әйтәбез. Менә хәзер зур улыбызга, Азатыбызга һөнәр сайлар вакыты җитте. Шуңа күрә сыймды инде. Шуңа күрә без теләгәнгә генә түгел, үзләренә ошаган, ул эштән тәм таба торган, шундай юнәлеш булса иде ул. Һәрбер эштә менә үзләренә ошаган, үзләре сайлаган эштән алар тәм тапсалар, шуннан соң инде аның акчасы да була, тормыш алып барырга да җиңел була. Әгәр инде син үзең теләмәгән эшкә барасың икән, ул вакытта аның акчаның да кадере булмыйдыр. Менә без дә балаларга шул юнәлешне аңлатырга омтылабыз. Үзләренә ошаган һөнәр булсын иде, үзләренә ошаган эш булсын иде. Әлбәттә, һәр әтинең теләге шулдыр. Мин үзем дә һәр вакыт әйтәм, нинди һөнәр иясе булу мөһим түгел, кеше булсыннар дип әйтәм. Кеше булсыннар. Кешеләргә зыян китерә торган кешеләр булмасыннар дип әйтеп. Алла сакласын. Алла сакласын, әйе. Кешенең гомер юлы, һәм агышы, ул ырлык, ул менә иң башта гаиләдә үк салына. Һәм менә сезнең менә шушындай юнәлештә барыгыз, балаларга карата мөнәсәбәтегез, тормышка карата мөнәсәбәтегез әнә шул вакытта әби бабай тәрбиясеннән үк килгәндер ул. Шулай бит инде. Бәлки шулайдыр инде, һәрбер күренә бит инде, алларга хөрмәт,
Менә безнең татар телендә бит инде, мәсәлән, сүзне ахырына кадәр тыңлап бетергә дип, ни өчен төрки телләрдә фигыль ахырда, чөнки иң төп мәгънә фигыльдә һәм ул җөмләнең ахырында тыңлап бетергәчтен генә бирелә. Студентларга сөйләгәндә хәзер шуларны әйтәм. Ул кызыклы бит инде. Һәрбер әйбер шул халык тормышына, халык тәҗрибәсенә таянган. Менә аларның һәрберсе дә балаларга да сеңсен иде. Ләкин менә монда алар яңалыкка да омтылсыннар. Ләкин менә аларның төп нигезләре шул гаилә, төп нигезләре тел, төп нигезләре итәгатьлек, мехрибанлык булсын иде. Амин, шулай булсын икән. Сезнең тормышта иң зур менә теләгегез, хыялыгыз менә ул тормышка аштымы? Яисә әле барбыр бармы әле алда ирешәсе шундый зур менә ниндидер булса максатыгыз, теләгегез? Мен Аллага шөкер һәрберсенә менә шулай үземнең теләгәнемә барам дип әйтәсем килә инде. Ул инде иң беренче чиратта хатын-кызга гаилә, Аллага шөкер менә балаларның бәхетен күрергә, таныкларны алга таба күрергә насыйп булса инде, ул үзе бер юнәлеш бит инде. Я эш ягыннан инде минем ничектер менә шулай әдәбиятны өйрәнергә теләгем зур иде. Фәннәр кандидаты исемен алырга дип менә шундый теләгем зур иде минем, шулай фәнни ачышлар ясап. Һәм Аллага шөкер ул чыннан да менә әкрен-әкрен шул эшләрдә барам. Ул миңа инде ниндидер үземә дә күңелемә канәгатьлек хисе бирә һәм тагын да алга барырга этәргеч бирә дип саныйм. Мәсәлән, менә мәкаләләр хәзер журналларда языла башлады. Иделгә бирә башлап ай сайын мәсәлән мәкалә биреп барабыз Тукай тормышы иҗаты турында. Һәм аннан менә шундый кешеләрдән фикерләр килә. Ай сайын биреп барылганнан соң ул фикерләргә тыңлап утыру, фикерләрне тагын да кулагка чорнау, менә үзе дә яңадан көч бирә. Димәк, укыйлар дигән сүз бит инде ул журналында алдыралар, Тукайны да укыйлар, кызыксыналар дигән сүз. Ә менә музейга да, ул бит музей шундый җир, монда кемнәр генә килми, төрле милләт вәкилләре, төрле һөнәр ияләре, төрле яшьтәге кешеләр, төрле җирләрдән, географик яктан да төрле җирләрдән киләләр. Ә менә аларның һәрберсенең Тукайга мөнәсәбәтен күрү, аларның фикерләрен белешү, ул үзе дә бер кызыклы тәҗрибәдер дип әйтергә кирәк. Менә без музей хезмәткәрләре ничектер уртада торабыз. Галимнәр әгәр яңа ачышлар ясыйлар икән, бит монда безнең фәнни хезмәткәрләрдән да өлешләр бар инде, әлбәттә. Һәм без аны тамашачыларыбызга җиткерәбез, алардан фикерләрен алабыз. Менә шундый аралашу мәйданы дип әйтергә телим инде мен музейна. Бу чыннан да шулай. Һәм инде без әйткәнемчә экспонат тел аша сөйләшәбез. Менә монда карасак та, монда нинди генә экспонатлар юк, аларның һәрберсе кадерле. Менә карап утырам, Риза Фәхретдиновның визитка тәлинкәсе. Һәм алар бит һәрбер менә шул кичкенә генә бер тәлинкә аша да ул шәхесне ачып бирергә мөмкинлек тудыра. Һәм шул чорны карашларны формалаштырырга мөмкинлек бирә. Менә алар һәрберсе инде шулай кызыклы тәҗрибәләр формалаша. Әлбәттә шулай. Менә сезнең өчен бәхет төшенчәсе нәрсәдән гыйбарәт? Бәхетне һәр кеше үзенчә аңлыйдыр инде. Ул күңелеңдә менә шундый үзеңнең тормышыңнан канәгатьлек хисе булу, һәм ниндидер яңа үрләр яуларга үзеңдә көч сизү, ул үзе бер бәхеттер дип саныйм. Мәсәлән, мин үземне Аллага шөкер бала чакта да шундый күңелле моментларым белән искә алам. Гаиләмдә дә Аллага шөкер, эшемне дә бик яратам, һәм хезмәттәшләрем дә иң яхшылар гына дип әйтәсем килә. Чыннан да бу шулай тәҗрибәлеләр, яхшылары. Менә ул яхшы кешеләр белән аралашу, шундый мөмкинлек булу, аралашырга сәламәтлегең булу, һәм гаиләңдән терәген тою. Ул әлбәттә инде шул бәхетнең бер мизгелләридер дип. Әлбәттә шулай. Тамашачыларга нәрсә дип теләдегез? Тамашачыларга иң беренче чиратта инде Атлы Тукай әдәби музейына килегез дип әйтәсем килә. Чөнки бездә бик матур, бик эчтәлекле һәм бик кызыклы мәгълүматлар тупланган. Менә шул Тукайның шәхси әйберләрен күреп дә, алар аралашкан хатларны, фотографияларны күреп дә. Мәсәлән, менә шул мин әйтеп киттем инде Тукай эшләгән Әлислар газетасы редакциясе, мәсәлән, Әлислар газетасының тупланмалары, анда Тукайның беренче китаплары чыгу турындагы беренче игъланнар. Менә шундый кызыклы моментлар бик күп. Сәламәт булсыннар һәм әлбәттә инде Тукай музейына килсеннәр дигән теләктә калам. Амин, шулай булсын, сәламәтлек иң мөһиме. Шуннан да биредә мин дә үз фикеремне өстәп әйтәсем килә. Ниндидер бер
оңай атмосфера, ниндер бер менә рәхәтлек. Музейларда бит анда ниндер бер кайбер музейларда ниндер шомлылык була алай бит. Ниндер музейларда теге ниндер салкынлык булыр мөмкин. Ә монда менә өйдәге кебек, монда шундый җылы атмосфера хөкем сөрә. Бу әлбәттә беренчедән сездән дә киләдер инде, чөнки ничек оештырасың эшне, хуҗасы кем диләр бит инде, шуннан да тора. Икенчедән, чыннан да музей бик затлы, бик тә кызыклы. Монда замана технологиялары белән дә тулыландырылган. Икенчедән инде чыннан да менә шул хәтлек истәлеккә бай экспонатлар бар монда. Килегез, кызыксыныгыз балаларны. Әле мин сезне тыңлап утырдым, үзем дә торамын да әйтәм, монда берәр съемкага килгәндә балаларны алып килергә кирәк әле. Чөнки күреп үссеннәр, белеп үссеннәр. Монда бик тә балалар бүгенге көндә гаджетларга, телефоннарга текәлеп дөньяны шул хәтлек тарайталар бит. Күз аллауны киңәйтү өчен музейлар чыннан да бик зур ярдәм итә. Инде ахырда сезгә тагын бер кат рәхмәт әйтәм. Рәхмәт безне үзегезгә сыендырганыгыз өчен, рәхмәт матур әңгәмәгез өчен. Исән сау булыгыз, сәламәт булыгыз, бергә хезмәттәшлек итәргә насыйп булсын. Инде үземнең рәхмәтемне әйтәм. Рәхмәт чакырганга өчен. Һәм тамашачыларга инде Тукай музеена килегез дип тагын тәмамлыйсым килә. Инде мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сезгә дә зур рәхмәт. Бүгенге кичәне безнең белән уздырганыгыз өчен тагын бер атна танышырбыз. Исән сау булыгыз.